Selam Ramay, nişi hallerin? O, Hasbi, selam dostum. Bik yaxşı. Elhamdülillah. Üzüңнеке nişik? Elbet. Bugün nişik oynayımız? Qara әле, min üzüm bilen närseni alıp kildim. Kuku. Şonday soğuk günde salkın sunu içesin kilemelle? Yo'q indi. Менә qara. Min hozir нәрсә эшлим? Башта шешәнең капкачын açam. Менә! Ramay, nigesin karısına sunu silersin? Min buz ясарга телим. Buz üstünden şuarga яхшырак бит. Alay iken, kızık. Elle nerseler uylap çıkarasın sen? Кышның санаулыгына көннәре калып килә. Һәр көнен истә калырлык итеп үткәрәсе килә, дустым. Иртәгә тау шуарга чык, яме? Ә хәзер миңа мәдрәсәгә җыенырга кирәк. Medresede nerse işleysiz? Анда безгә динебезне өйрәтәләр. Иртәгәгә кадәр. Yara. Карагыз әле, кичә су сибеп катырган тауны. Ничек шәп булып каткан. Киттек, Хәсби. Оху! Яхо! Шәп булган бу, Ясадык быздан тауны. Кар өстенә су сибеп, туйганчы шуып калыйк. Язын ул бетәр өреп. Dürüst eytesin, ilgirik. Әйдә, тагы шуабыз.